Музей хезмәткәрләре балаларны паспорт тарихы белән таныштырды. Шәхесне раслаучы беренче документ Россиядә 18 гасырда гамәлгә керә. 1719 елда Петр I указы белән рекрутлар йөкләмәсе һәм җан башыннан салым кертелүгә бәйле йөрүче грамоталар кертелә. 1906 елда Россиядә шәхесне раслаучы бердәм документ кертелә һәм ул паспорт кенәгәсе дип йөртелә. 1932 елда яңа документ формасы һәм аңа таләпләр нормативы гамәлгә керә. Паспортны алу тәртибе бар, ул инде 3 төрле алына. Беренчесе временный прописка, постоянный прописка һәм по месту обращения. Безнең инде күпчелек халык постоянный прописка имеет, димәк, үзенең шушы төгәл урын җиреннән алып паспортны. Икенчесе вакытлы шәкергән чагында аның паспортына штамп сугылмый, ләкин ул барыбер шул шәһәрдә, мәсәлән, шул шәһәрдә әгәр бүген көндә укый икән, ул шуннан ала. Һәм инде по месту обращения дигән әйбер бар. Бу көнне 11 балага паспортлар тапшырылды. Паспортлар белән бергә укучыларга Бердәм Россия партиясының Яшь гвардиясы исеменнән шәхесне раслаучы документка тышлыклар тапшырылды. Гражданлык хәлакәтләрен теркәү бүлеге җитәкчесе Язилә Мәгалимова да егет-кызларны котлап истәлек бүләкләре таратты. Бүген укучылар үзләренә бик әһәмиятле документ Россия Федерациясе гражданы паспортын алдылар. Без дә үзебезнең бүлек исеменнән аларны шушы вакыйга белән котларга кирдек. Шын күңелдән балаларны тәбрик иттек һәм бүләкләр тапшырдык. Мөслимдәге миграция пункты җитәкчесе Роза Маракина паспортның әһәмияте турында сөйләде, әлеге документны саклап тоту кирәклеге турында искәртте. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.